Хәзер безнең иң көткән дигәндә һәм соңгы чыгышларның берсе бүгенге Мәдинә ханым. Мәдинә ханым ул безнең танылган татар киемнәре, татар костюмнары остасы. Һәм ул бүген менә татар этномәдәни компонентын мәгариф системасына кертү, мәгариф системасында куллану үзенчәлекләре турында чыгыш ясарга һәм бакчада, мәктәптә, югары уку йортларында белем алуда шуны куллану турында күзәтү ясарга тиеш. Мәдинә ханым, сезгә сүз бирәбез. Рәхим итегез. Исәнмесез, җәмәгать. Бөтенегезне күрергә шатмын. Бик рәхәтләнеп, бик тыңлап утырдым. Әйткән сүзләрегез бик минем теге арканнан канатланып утырдым. Нишләп бөтен проблемалар менә минем йөрәгемә тибә кирип киткән иде. Шуңа күрә үз-үземнең турында бер-ике сүз әйтәм. Чөнки мин Казан дәүләт мәдәният институтында дизайн һәм сәнгать кафедрасының мөдире. Һәм мин 20-ләп еллар оста безнең Казанда Палата ремесел Республики Татарстан дигән оешма бар. Шунда мин кул эшләремне бөтен Россиягә күрсәтеп йөргән кеше. Шуннан соң минем фән эше бик сезгә тапшырам. Интернетта ул бар. Мәдинә Махмутова дип интернетта язсагыз, беренчедән минем фән эше чыга. Аның исеме бик озын, шуңа күрә рус теленә күчәм. Минем фән эшем шундый исеме развитие педагогической культуры татар Финляндии в контексте субэтносов татар Поволжья. С 2000 года неоднократно была в Финляндии, и то, как татары Финляндии сохраняют родной язык, национальные традиции, и как работает диаспора и общественная организация «Исламия» в Хельсинки, вот об этом моя кандидатская диссертация. Поэтому эти вопросы уже более, получается, 20 лет меня очень волнуют. То есть поэтому, при том, что мои корни уходят и связаны с татарами, проживающих в Башкортостане, мне поначалу хотелось писать о сохранении культуры татар на территории Башкортостана в те годы советской власти, когда фактически мы были оторваны, да, были предоставлены сами себе в Башкортостане, потому что республики то есть культура сохранялась все-таки, да, на государственном уровне, а этнические вопросы были остры для татар, проживающих в Башкортостане. Мне хотелось об этом писать диссертацию. Потом для того, чтобы показать, насколько остро стоят вопросы сохранения традиций за границей, мои дороги привели в Финляндию. И вот представьте, сегодня я доцент, кандидат наук, но при этом заведующий кафедрой изобразительных искусств и дизайна Казанского государственного института культуры. И вот при этом у меня высшее музыкальное образование. И мастер национального костюма, и да, член Палаты ремесел Республики Татарстан. Вот этот вот широкий круг моей деятельности все равно аккумулируется и собирается в одну и ту же тему. Как сохранить идентификацию татар,
проживающих в разных уголках России и за границей. Согласитесь, сегодня все выступающие говорили все об одном. Как сохранить нам родной язык? Как нам говорить на родном языке? И вот после выступления, если вы прочитали смс-ку мою, я там постаралась на татарском языке кратко, да, написать. Сейчас я вернусь к этой смс-ке, прочитаю. Вот. Лилиана Рахмет. Әйткән сүзләрегездә проблемаларны шишергә юл бар. Ата-аналарга балаларны тәрбияләргә милли брендларны үстерергә кирәк. Милли уенчыклар, уеннар, балалар өчен китаплар, киемнәр һәм башкалар ресурслар. Татарча мин аны бик шәп кенә яздым. Ләкин рус телендә үз-үземнең эшемне рус телендә алып баргач, мин рус телгә гел күчеп барам инде. Гафу итегез. Вот о чем речь. Вот представьте, да, при том, что я мастер, на протяжении всей моей жизни до сих пор стоит остро, во что играют наши дети. До сих пор в магазинах нет бренда национальной игрушки. Мы четко понимаем, что есть герои татарских сказок. Шурале, Суанасы, Кәҗә белән баран, мәсәлән, да? Но ни один родитель не пойдет в магазин и не купит эту игрушку для того, чтобы ребенок играл. Раз. Мы не видим популяризацию татарской детской моды. У нас не принято детям одеваться в что-то вот именно модное, да, которое бы поднимало вот этот национальный дух. Желание, так скажем, да, быть татарином среди полиэтнического пространства. Например, да, я сейчас перечисляю проблемы, которые касаются исключительно вот моей кафедры изобразительного искусства и дизайна. При этом я еще раз повторяю, я мастер. И вот мы на кафедре разработали более 10 таких вот, например, брошюр, которые могут быть хоть завтра напечатаны нашим государственным, вылетело из головы, книжным издательством. Например, как и один вариант, но ни один из родителей не придет в книжный магазин и не купит раскраску для детей, одень куклу там или раскрась куклу в татарский национальный костюм. Более того, я хочу сказать, что если бы я сейчас вот вам, здесь сидящим, задала вопрос, чем отличается национальный костюм от татарский национальный костюм от татарского этнического костюма, я думаю, даже сидящие сейчас и слушающие меня сразу на этот вопрос не смогут ответить. Согласны? Чем отличается этнический костюм, татарский, от национального? И какой костюм может называться национальным, но при этом у какого-то костюма нет такого права? Заинтриговало? Какой костюм татарский народный будет называться? И чем отличается городской и сельский, и когда он появился? Вот эти вот самые простые элементарные вопросы, и почему, например, диалект мишар-татар не может называться государственным языком? Какой тогда диалект татар имеет право называться государственным языком? И вот это те вопросы, которые... И почему зеленый национальный костюм? Но при этом тот человек, который скажет, что зеленый – это цвет ислама, будет неправ. Да, зеленый цвет ислама. Но почему мы не можем говорить об этом, когда мы говорим о национальном костюме татар? Вот все это очень щепетильно и очень четко касается темы этнокультурного образования. Задайте себе вопрос, на каком уровне
наше этнокультурное образование. Теперь статистика. Каждый месяц, 2 раза почти, меня приглашает Казанский федеральный университет, потому что я 25 лет проработала в Казанском федеральном университете и только год работаю в Институте культуры, заведующей кафедрой изобразительного искусства и дизайна. Наш факультет называется «Инновации и традиции народной художественной культуры». И вот вы понимаете, почему я перешла в Институт культуры. Потому что там действительно это очаг сохранения культуры не только татар, но и народов Поволжья. Мы все факультеты театра и кино, хореографии, музыкальный факультет, театральный, я уже сказала, хореографии мы все направлены выпускать специалистов, которые бы сохраняли в республике не только татарскую культуру, но и, еще раз повторюсь, культуру народов Поволжья. И сегодня, я почему говорю, что меня приглашают, 2 раза в месяц, да, курсы повышения квалификации, приезжают учителя со всей республики по 25 человек. Это значит в среднем в месяц 50 человек. Это 50 человек учителей среднего звена, и я с удовольствием читаю перед воспитателями детских садов. Республики, еще раз повторю. Значит, сколько раз проходит через меня, сколько человек? Это значит 50 человек в месяц, итого где-то 9 месяцев, 50 на 9, 450 преподавателей среднего звена и детских садов. 500 человек в среднем, да, предположим. Задаю одни и те же вопросы, и даже взрослые люди не могут внятно объяснить, кто такие татары. Следующий вопрос задаю. Сколько народов Поволжья проживает? Перечислите, пожалуйста. Ошибаются. К каким группам этническим относятся эти народы? И так далее, и так далее. И вот тогда я понимаю вот свою миссию. То есть что получается? Для того, чтобы нам вот этот вот пробел восстановить, нам необходима просветительская роль, правильная информация, такой некий простой ликбез для хотя бы учителей республики. Это раз. Работников учреждений дошкольного образования и воспитания. Это 2. Ну и плюс то, что я вам говорила о том, что пока мы не воспитаем национальные бренды, пока мы их не будем популяризировать на уровне моды, да, то что значит моды? Это не просто одел футболку «я татарин», а это тогда, когда человек понимает, что он представитель очень великой нации. Представитель. То есть вот про то, что Лилиана говорила, да, что мы иногда татароговорящие почему-то переходим на русский язык. В своей же среде, я не говорю про институтскую среду, да, где я веду занятия на русском языке. То есть мы очень часто наблюдаем, что студенты, приезжающие из татарских деревень, еле-еле на ломаном языке, но стараются на русском языке общаться. Ну да, это понятно, что Казань – русскоговорящий город. Еще одна проблема. В этом году нам увеличили квоту, это тоже как рекламу воспринимайте, а может быть даже как возможность, 75 мест в Институт культуры, а мы федерального значения институт, 75 мест для студентов, иностранцев с правом бюджетного обучения в магистратуре. Институт культуры, еще раз повторяю, Государственный институт культуры. 70, в прошлом году было 25, в этом году 75. И что вы
что я сделала? Я отправила эту информацию нашим татарам, соотечественникам за границу. Почему я паузу выдержала? Летит обратная связь. Первое. Сразу же летит смс-ка, почему я пишу на кириллице. То есть с упреком летит смс-ка на кириллице. Но, позвольте, я же человек советского периода, значит, я же все равно пользуюсь алфавитом на кириллице, да? Мне нужно было какое-то время для того, чтобы как сказать, исправить себя, ну, то есть мозги переформатировать, чтобы начать писать латинскими буквами татарские слова. Понимаете, да? Я это сделала, я продолжала общаться с нашими соотечественниками. Дальше летит СМС с упреком, что в высших учебных заведениях города Казани нет обучения на татарском языке. И вот к этому я действительно была не готова. То есть мы, с одной стороны, распространяем информацию о том, что у нас есть такая возможность пригласить соотечественников в Казань для того, чтобы они в магистратуре обучались бесплатно в институте, Государственном институте культуры по направлениям, которые мы выпускаем специалистов. Но предложить обучение нашим соотечественникам на татарском языке мы сейчас не готовы. Согласны? Получается, что, видите, есть возможности, а, соответственно, кто заполнит эти места? Кто заполнит? Заполнит из близлежащего, да, зарубежья студенты, которые готовы и с удовольствием будут изучать русский язык. Почему? Потому что международные отношения сегодня очень крепкие со странами Азии, ближнего зарубежья. Поэтому к нам приедут из Казахстана, Узбекистана, Киргизии, Азербайджана студенты и будут обучаться вот на этих бесплатных местах. А наши соотечественники, которые до революции выехали и вывезли татарский язык на латинице, у них такой возможности, получается, не будет. Или они будут вынуждены, так же, как и все остальные, изучать сначала русский язык. Вот такие мысли у меня возникли, прослушав всех наших уважаемых спикеров, которые сейчас выступали. Что я могу сказать, что нам бы хотелось, чтобы вот наше сегодняшнее сообщество не один раз собралось, а может быть сделать серию таких выступлений, чтобы мы с вами были близки по отношению к тем проблемам, которые мы сегодня с вами обозначили, чтобы мой государственный институт культуры был помощником в популяризации тех проблем, чтобы Казанский федеральный университет, да, тоже подключился, потому что мои коллеги там остались, и единомышленники, которые хотят сохранять на высоком уровне наш татарский родной язык и нашу национальную культуру. И в первую очередь рекомендовать себя как лектора для того, чтобы вот выступить по вопросу повышения этнокультурного образования, чтобы я была полезна для того, чтобы объяснить самые простые вопросы, которые мы постоянно касаемся. О тех словосочетаниях, которые мы используем, но при этом объяснить не можем. Вот. Попрошу, вот, если у вас есть сейчас ручки, записать 4 словосочетания, ну и подумать над этим. Если вы наберете в интернете
определение этих культур, вам будет понятно, о чем обычно я вот читаю лекции. Вот в той последовательности, которую я вам сейчас продиктую. Запишите, пожалуйста. Итак, первоначально появляется традиционная культура. Запишите, пожалуйста, традиционная культура, словосочетание. Поставьте стрелочку. Итак, результаты человеческого труда, которые входят в традиционную культуру, переходят в следующую, пишем, народную культуру. Итак, после традиционной народная культура. Опять поставьте стрелочку. Результаты народной культуры переходят в этническую культуру. Этническую культуру. И опять поставьте стрелочку. Вот, и все это, да, переходит в национальную культуру. Четыре культуры. И все эти названия, да, словосочетания, они все гуляют на нашем языке. Но, тем не менее, наука дает определение. В интернете определение есть. Посмотрите. О чем я хочу сказать, что вот эти все трансформации, переходы можно легко показать на истории развития татарского народа. Мы начинали в своей традиционной культуре как кочевники, поэтому традиционная культура – это культура двух типов и группы людей, которые одни были оседлые, а другие кочевниками, одни земледельцы, а другие скотоводы, да? Потом мы переходим в народную культуру, которая изучает пласты, культурные пласты, и здесь мы можем говорить о культурном пласте Волжской Булгарии, о нашей культуре, которую мы до сих пор сохраняем, и при этом не считаем, что это культура татаро-монгол и татаро-монгольского, да, нашествия, это Золотая Орда. В части народной культуры, например. При этом народную культуру мы формируем и сегодня. Мы сегодня сидим с вами и создаем ту самую культурный пласт народной культуры первой четверти 21 века. Следующее. Этническая культура – это те татары, которые расселены сейчас на огромной территории. Это этническая культура астраханских татар, крымских татар, сибирских, касимовских и так далее, казанских, волгоуральских. Вот это этническая культура. Но только у одной группы татар имеем мы право говорить о том, что это национальная культура. Прочитайте определение национальной культуры, и вы увидите, что в составе определения национальной культуры входит государственность и государственная символика. И оказывается, что татары, проживающие в своей столице, городе Казани, имеют право, да, результаты своего труда, культуры, культурное наследие возвести в ранг национальной культуры. Значит, на территории Республики Татарстан проживали испокон веков казанские татары, а значит, их государственный язык, их этнический костюм, их традиции, обряды и так далее входят автоматически входят в ранг национальной культуры. Значит, если бы я сегодня задала вопрос, как будет выглядеть национальный костюм татар, вам нужно было сразу же мне ответить: этнический костюм казанских татар. Вот внешнюю визуальную часть культур я вот за 5 минут вам рассказала вот в этой цепочке. Конечно же, моя лекция, она включает более 3 часов. Я показываю визуальную часть, я показываю, естественно, свою презентацию, и я Равилю Афенде сегодня презентацию свою отправила. Да, можно просто, Равиль, если вы готовы, показать буквально 2-3 кадра там, где я в национальном костюме, немножечко похвастаться. Вот, как я выгляжу в национальном костюме, потому что Дамира Ахматовна тоже показала, как она выглядит в национальном костюме. Вот, посмотрите, пожалуйста, вот
я среди своих кукол, а этот костюм, и я вам ручкой машу, когда был в Париже Сабантой. Я входила в состав делегации от Республики Татарстан, и мы представляли мастера свою культуру, национальную культуру на Марсовом поле в Париже, пели, плясали, танцевали и гордились тем, что мы татары. Вот та самая часть идентификации, про которую я вам говорю. А в самом конце, Равиль Афенде, покажите вот этот вот пестрый, да, слайд, это вот мои куклы, которые я делаю своими руками. Национальный костюм в миниатюре, вот творческие работы, которые позволяют мне популяризировать нашу культуру. Еще есть одна у меня коллекция, которая впервые транслировала я на всех площадках как этно-территориальных групп татар. То есть вот на кукле у меня есть коллекция, как выглядит огромный широкий спектр костюмов этно-территориальных групп татар, как выглядит астраханские татары, крымские, казанские, да, касимовские. Ведь на сегодняшний день, да, вот смотрите, у нас не сложена визуальная картинка всего разнообразия мира, татарского мира. И я вот очень горда тем, что я представитель этого народа. Я горда тем, что можно о своем народе говорить бесконечно, показывая, какой у нас уровень культуры. И вот в прошлом году, 22-й, я сказала прошлое и подумала совершенно недавно, в 22-м году было 1100-летие принятия ислама в Волжской Булгарии. И вот впервые мною был разработан образ, мужской образ в кукле. Это воин периода Волжской Булгарии. То есть я впервые попыталась создать куклу мальчика в одежде Волжской Булгарии. Вот чтобы наш мужчина, да, то есть наш мужской образ был связан только с нашей культурой. Культурой, которая защищала, да, защитников именно волжско-булгарского периода, волжско-булгарской государственности. Вот. Здесь на слайде у меня нету, но вот заинтересованным лицам я могу, потом его Равилю я тоже Афенде написала, что отправлю презентацию, которая показала бы весь спектр наработок, который может быть полезен сегодня вот нашим сегодня спикерам, которые действительно реально делают свое дело на местах. Низкий поклон вам за то, что работаете с детьми. Низкий поклон за то, что сохраняете уровень знания родного языка за границей. Вот поэтому до мурашек по коже у меня сегодня вот такое уважение к тем, кто сегодня выступал. Бик зур рахмәт сезгә үзегезгә. Бик тыңлаган өчен минем сүзләремне. Шулай иттереп мин сездән сорауларны көтәм. Сезгә бик зур рәхмәт, Мәдинә ханым. Монда берничә сорау сезнең лекциялар буенча кайда табарга була, лекцияларны кайда тыңларга була һәм так, Илсиядән сорау бар. Мәдәни компонент буенча нигә, мәсәлән, Төркиядә этнокультура сүзенә, этнокультурага акцент ясамыйлар. Казакларда да бу сизелми. Хәзер глобаль Европалашу бара, без һаман чәчәк бизәк, калфакка бәйләнәбез. Хәзер татар сүзен этномәдәнилек белән бәйләп авторитет төшерү сәясәте бара ди. Мин моны сорау буларак кабул итәм. Ни өчен без үзебезне этнокультура сүзечекләренә тыгабыз дип сорау бирә. Ул чатта бар, Мәдинә ханым. Мин әлегә сезнең чыгышны тиз генә татарчалаштырып сөйләп алам, чөнки безнең монда Төркиядән дә милләттәшләребез бар. Мәдинә ханым, ул безнең танылган сәнгать остасы, татар
диаспоралары дегенде, дөньяга таралган татар милләттәшләребез аны менә шушы милли киемле курчаклары буенча күбрәк белә, курчаклары буенча күбрәк таный, югыйсә Мәдинә ханымның аның эшчәнлек кыры бик киң. Менә бүген сөйләп китүенчә, ул доцент буларак эшли, ягъни мәсләге аның студентларны укыту, һәм ул студентлардан тыш педагогларга, укытучыларга менә ай сайын 2 тапкыр диде, менә шушы этномәдәни компонент турында аңлата. Ягъни республика буенча җыеп китерелгән педагоглар Мәдинә ханымның лекцияларын тыңлый. Гадәти лекцияларым 3 сәгать дип менә яңа гына әйтте. Хәзер Мәдинә ханым әйтсә, без аның сылтамалары белән бүлешә алабыз, кайда ул лекцияларны күрергә яки тыңларга була. Әгәр алар булса, һәм Мәдинә ханым менә бу этник һәм милли сүзенең аермаларын белергә кирәк икәнен искәртә. Ягъни, мәсәлән, милли костюм белән этномәдәни костюм, этник костюм, алар икесе ике бер дип аңлата. Һәм мин дә аның белән менә укытучыларны, тәрбиячеләрне һәм моңа өстәп ата-аналарны да менә бу этномәдәни компонент темасы белән якынрак таныштырырга, аларга менә бу агарту, аңлату эшләре алып барырга кирәк дигән фикер белән килешәм. Мәдинә ханым, әгәр сез теге сорауга җавап бирергә әзер булсагыз, сүз сезгә. Шул язылган җавап, сорауга җавап бирергә кирәк дә, Рима ханым. Мәдинә ханым, чыгышыгыз өчен рәхмәт. Тәҗрибә шул СМС-кымы? Юк, анда өстәрәк Илсөядән бар. Безнең проблема башка. Без үзебезне этнокультура сүзешекләренә тыгабыз. Нигә башка илләрдә моңа акцент ясамыйлар? Хәзер глобаль рәвештә Европалашу бара, ә без һаман чәчәк бизәге, калфакка бәйләнәбез. Татар сүзен этномәдәнилек белән бәйләп авторитетын төшерү сәясәте бара ди. Илсия ханым дөрес язды бит инде. Нәрсәдән әйтәм инде? Менә беренчедән, без һаман чәчәк, бизәк, калфакка бәйләнәбез. Беләсезме? Менә кайбер конкурсларда балалар калфак нәрсә икәнен белмиләр. Казанда яшәп. Беләсезме, әллә күпме менә жюриларда, теге эксперт булып утырган вакытларда шаккатып утырам, беләсезме? Изю, хасите, калфак нәрсә икәнен белмичә балалар үсәләр безнең. Менә беренчедән бәйләнергә кирәк инде ул. Менә шул әзәзләп сөйли башласак, укытучыларга, ягъни балаларга шуларны гел сөйләп биреп, алар кирсен башларына ул фикерләр ятсын. Но нәрсәдән ләкин мин нәрсәдән әйтәм? Калфакларны белмәү да. Ул бит инде нәрсәдән? Мин сезгә беренчедән язган идем да, чатта әле генә. Милли брендларны күтәрергә кирәк. Визуаль картинкаларны күрсәтергә кирәк. Балалар милли татар әкиятләренең геройлары белән уйнарга тиеш. Җыклап китергә, кочаклап, җыклап китергә тиешләр. Менә шушындый мягкие игрушки дигәндә, йомшак курчаклар кибеттә юк бит ул, җәмәгать. Кая гына барсак, кибетләрдә нәрсә сатыла? Әллә нинди теге Кытайдан тиз генә алып килгән ниләр, әйберләр. Шул әйберләрне без бит инде таратабыз да бөтен шәһәрләрдә. Беренчедән, менә ул бит инде ул зур эш. Бертекләп, әзәзләп кенә эшли башласак, менә безнең ул бит инде киреп китә ул, киреп балаларның теге көндә яшәгән эшләренә, мультиклар.
мультиклар әлдә әлегенә генә башлады. Без бит инде 30 еллап бер поколение уже югалттык. Нәрсәдән мин сөйлим инде дә, минем кызым 30 яшьлек кыз. Менә ул поколениене 90-нчы еллардан без аны югалттык. Татар телен белмиләр, татар милли культурасын белмиләр. Нәрсә, мин теге белый пушистый булып кына утырмыйм. Теге проблеманы имештер күтәрәм. Юк. Как это, я себя не превозношу, не подумайте. Меня общий. Минем бер коллекция йомшак курчакларым бар. Шуны кибетләргә тапшырырга минем вакытым юк. Вакытым юк. Минем эш коллекциям курчакларым, уенчыкларым бар. Беләсезме, да? Яталар нидә эштә. Хәзер менә үземнең кафедраның студентлары белән 5 коллекция курчакларынан итәбез, эшлибез инде. Теге автор үстерү дигән сүз инде ул, әйме? Аларга әйтәм, менә беләсезме, кызлар, мен әйтәм, безнең институтны бетергәч, шул курчакларны эшли башласагыз, бик күп акчалар эшләрсез дип тегеләргә уй кертәм. Нәрсәдә мин аны әйтәм? Чөнки рынок свободен. Барасың, эшлисең, кибетләргә җиткерәсең. Ә менә безнең ата-аналар, хәзер бетерәм. Ә безнең ата-аналар аларны рәхәтләнеп алыр дип, безнең студентларга шундый уйларны кертәм. Эшләгез генә дип, зинһар өчен шулай уговаривая, да, аларны. Рәхмәт, әйтегез, да, Алсу ханым. Беләсезме, чынлап та андый проблема бар. Мин, мәсәлән, балалар белән эшләгәндә, үземдә эзләп караганым бар, татар уеннары. Менә хәзер күрсәттем, менә безнең бу агачтан ясалган изү кебек ясарга була. Менә монда тишекләре дә бар, аны үзең рәсемнәр ясыйсың, трафарет сыман, әйме? Һәм балаларга моны аңлата башласаң, нәрсә икән, изү дисәң, алар белмиләр, сез дөрес әйтәсез. Аны изү генә, изү ярар анысы. Калфакны аны да аңлатырга туры килә. Ләкин менә әгәр уенчыкларны ала калсаң, ул бик уникаль продукттыр хәзерге вакытта. Аны тапсаң, ул бик сирәк очрый торган нәрсәләр. Һәм шуңа күрә аның бәясе дә конкуренция әтәниләр кибеткә килгәндә, аларга исә бер бәягә сатып алырга сайлыйлар, татар уенчыгы булса да. Бәлкем шул да бардыр, ул андый фактор да бардыр. Курчак, яисә курчак алырга, яисә шүрәле, мәсәлән, ул әз булганга аның бәясе күбрәк булырга мөмкиндер. Яисә җүнрәкне мультиклар күбрәк күрсәтүче төрле чит тил геройлары булырга мөмкин. Анда күп төрле факторлар бар, әйме? Һәм сез әйткәнчә, әгәр менә сезнең студентларыгыз, сез өйрәтүче егетләр, кызлар киләчәктә шул эш белән шөгыльләнә башласа, ул инде күбрәк таралыр иде һәм күбрәк булыр иде. Ул чынлап та андый нәрсәләр бар һәм уеннарны, татар телендәге уеннарны табу кыен. Ул бар. Мин үзем дә эзләп карадым һәм тулысынча килешәм. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Тагын бер сорау. Рима, миндә өстәп әйтелмәҗәме? Бер генә әйбер. Лилиана, монда син әлбәттә өстәп әйтерсең, мин бирим теге сорауны. Фәрхәт сорый. Этномәдәни ясалма интеллект турында ни әйтә алыр идегез ди? Этномәдәни ясалма интеллект турында, чөнки соңгы вакытта ясалма интеллект турында күп сөйләнелә. Татар айтишниклары да, татар активистлары да бу хакта еш уйлый. Ягъни татар телен ничек итеп ясалма интеллектка бәйләп кертеп җибәрергә була. Менә этномәдәни компонентны ясалма интеллект белән ничек бәйләргә була? Шул турыда ни әйтер идегез? Соңыннан Лилиана, синне сорау. Рус телегә күчсәм ярыймы? Әлбәттә. Ага. Вот немного скажу, что в Казанском федеральном университете
есть институт дизайна. Вот оттуда я как раз перешла в институт культуры. И вот в прошлом году была открыта такая специальность, как коммуникативный дизайн. Может быть, вы никогда не задумывались? Посмотрите в интернете. Глобально коммуникативный дизайн – это действительно профессия будущего. Сегодня какого специалиста выпускает Казанский федеральный университет, я ответить не могу, потому что уже душой и сердцем я в Институте культуры. Но смысл вот коммуникативного дизайна очень мощный. Дизайн мышления по-другому. То есть это дизайнер, который формирует пространство, в которое погружается человек и понимает, что у него переформатируются мозги, то есть мышление. Это очень крутая профессия. Вот если мы от этой прикладной профессии глобально поймем механизмы, как нам переформатировать наше пространство, тогда это ответ на ваш вопрос. Вот как это на татарский сейчас перевести, Рима Ханум? Как это вот объяснить, ответила я на ваш вопрос или нет? И поэтому Институт культуры сегодня переформатирует все свои специальности. Поверьте, мы каждый день собираемся на совещания для того, чтобы включить новые цифровые форматы в создание, да, профессиональных компетенций, которые будут владеть студенты сегодня сферы культуры. А это тот самый специалист, молодой специалист, который шагнет в массы с новым форматом. Мы сегодня очень часто говорим про цифровизацию. И отсюда у нас большие проекты. Институт культуры открыл центр прототипирования. Представляете, да, мы, казалось бы, Институт культуры, а при этом у нас есть мощнейший центр прототипирования. У нас есть на базе нашего института единственный в России инжиниринговый центр с великолепным дорогостоящим оборудованием. То есть что получается? Мы выпускаем специалистов нового формата. Вот тогда я думаю, что еще через какое-то время я смогу уже ответить на ваш вопрос реально. Бек зор рахмет. Бұл сұрағына жауабын аңлау проблемасы Фархаттың проблемасы. Фархат, зинхар сигнал бер, сеңа жауап ұшады ма, жоқ ма? Яки үстәп чатта сұрай аласың, яза аласың. Һәм Лилиянаға сөз берергә телим. Лилияна, микрофон синдә. Мәдинә ханым, бик зур рәхмәт, шул хәтлелеге аңлап, жан белән эшләүегез өчен чыннан да бу бик зур эш. И монда барысы да аңлар дип уйлыйм, татарча шулаймы? Шуңа күрә русча, татарча гына аңлатып әйтәм. Сезнең белән тулысынча килешәм, чөнки менә карагыз, татар халкы символлар белән йөртә бит. Менә теге кем Илсә ханым бит язган бизәкләргә кертү, анда кертү, монда кыстыру дип. Татар халкы гомумән символлар ярата. Менә ул безнең шундый үзаң. Менә һәр хәлдә, һәрбер елны килгән кешеләр арасында, укучылар арасында телефоннарына ябыштыралар Татарстан байрагын. Менә хәзер бер кыз йөри һәрбер дәрескә, я анартыгып килә ул, я татар алкалары килә, я менә шунсын я беләзеген кия. Менә ул шулай итеп, менә беләсезме, ул шулай итеп, ул зур яшьтәге 33 яшьлек, аның үзе 2 тапкыр ана булган ханым ул. Ләкин һәрбер дәрескә менә ул шулай итеп килеп керә үзенең милләтенә. Менә бер кыз әйтә килде дә, мне татарский язык, это когда вот я прихожу, я вот вообще в ассимилированной семье родилась. Я когда прихожу в свою татарскую родню, открываю дверь, аж я от этого зеленого цвета и ковров, и золота получаю вот такой вот ветер получаю. И мне туда нравится ходить, потому что я себя начинаю ощущать. Ул да бит символлар.
Ул да бит символлар, беләсезме? Ул да бит үзеңне, я булмаса, мәсәлән, бер Марий җегет әйтә. Ул Алманиядә яши. Марий җегете Алманиягә чыккан вакытта мин үземә самолетка кыстырып бәйлим ди. Марий җегете поезд бәйлим ди. Марийский поезд. Нәрсәгә ул аңа Алманиядә Марий җегетенә шул Марийский поездны тагу? Нәрсәгә кирәк ул? Ләкин ул да бит менә үзеңне сагыну белән. Әгәр дә сине тамырларыннан тартып айырган сайын, сиңа күбрәк шул символларга ябыштырып, тартынып син үзеңне кадер бәйлисең. Ул бит менә ул бит шундай шуруп эшләү, бит пазл эшләү бит, шулаймы? Шуңа күрә менә теге бизәкләр аларда кирәк. Мин бит килешмим, ул безгә глобализация кирәк. Менә безгә ул үзеңне ничектер айрым кеше итебрәк, үзеңне башка итебрәк. Идентификация. Бөтен кешенең бит тел мөмкинлеге юк. Бөтен бит кеше тел белән сөйләшә алмый. Менә үзегез 30 яшьлек кешенең бит мөмкинлеге юк. Ул бит гаепле түгел аңа. Татар телен белмәгәнгә, шулаймы? Шулай булса да үзен күрсәтә. Аңа менә мин башка дип әйтәсе килә. Минем башка яллар. Минем бәлки менә бит безнең һәрберебезнең дә күзләребез менә шундый восточный менталитет түгел. Бөтен кешегә не повезло кызгача каршы. Шуңа күрә шулаймы? Шуңа күрә менә һәр хәлдә шул инде элементлар, инде менә алкалар белән дә булса, ул аңа бу менә бөтенләй андый кеше бар икән, ул бик зур байлык безнең милләт өчен. Бездә андый милләт вәкилләре дә булырга тиеш. Һәрбер кеше, бөтен кеше менә без юк, дөнья акыл белән карадыңга тормый бит ул. Тормый акыл карадыңына. Ни өчен Африкадан килгән студент үзен рәхәтләнеп, менә безнең миндә чит ил кешеләр белән эшлим, киләр дә рәхәтләнеп, ләкин менә бер муенсасын булса да асып килә алар үзләренә. Я берәр көнне тота килеп килә үзенең бер кәчтүн белән. Аның да бит күрсәтәсе килә, мин башка дип. Ләкин ул француз телле, ул язык племени белми инде уже. Шуңа күрә бу менә шул хәтле зур эш, Мәдинә апа, шул хәтле зур файдалы әйбер башкарасыз. Әле менә миңа килеп төште. Киләсе дәрестә безнең хатын-кызларга карата кагылган 2 шәй үткәрәбез курсларда, оллар төркемендә. Сорадылар, 2 төркем дә бергәләшеп. Расскажите, пожалуйста, про колфаки. Беләсезме, миңа шул, мин хәзер, минем бу специфика түгел. Мин бу әйберне әлбәттә бер колфак белән икенче колфакның аерылган белән. Ләкин миңа хәзер бөтен дөньяны ташлап, шул әйбергә презентация сорарга кирәк булачак, лекция тутырга кирәк. Менә әгәр дә сездән шундый материал булса, колфак турында, щитек турында, менә расскажите про ичиге, почему ичиге, вот почему щитек, почему ул гел менә ул һәрбер дәрес сайын була торган, ул менә ул мин бит мин аны укымаган, дөрес әйткәндә. Мин беләм аны в общем, әлбәттә, ипетизлык кына алардан күбрәк беләм мин ул әйберне укшара караганда. Ләкин менә хәзер колфак турында лекция кирәк, Мәдинә апа. Димәк, сезгә хәзер бинали дәрестә сез бүген мөрәҗәгать итермен, чөнки чем отличается вот таблетка сегодняшняя от этой таблетки, от этого колфака диделәр. Менә шундый сорау бирделәр. Мин белмим. Мин әйтәм инде, что менә монсы таблеточкасы, это вот современный тренд, показать себя, да? Это весомная президент. А наши бабушки вот носили в деревне колфаки. А вот почему Суимбике носила вот такой, да, вот треугольник, а вот кто-то носит вот такие вопросы задают. Менә бу узган атнада булган бик зур менә күп дәрестә купкан бәхәс безнең. Менә ярдәм кирәк, Мәдинә апа. Брошюркалар да кирәк, лекциялар да кирәк. Дөрес, менә Суимбикәнең башлыгы турында бер сүз генә әйтәм. Беләсезме, ул Казанда яшәгән татарларның традициялары түгел. Сөембикә ныгай принцессасы. И мин ничек анан итәм, сөйлим. Менә һәрбер кыз теге каягына барса гына чемоданга нәрсә сала. Бик иң матур әйберләрен әйбит инде дә, менә шул Сөембикә нагай нидән җирләреннән Казанга килеп җиткәч, сундыкларны алып килгән бит үз ниләр әйберләре белән. Киемнәрен, читекләрен, алкаларын һәм башлыгын. Менә шул мода, оказывается, хәзер рус теленә чыгам. Оказывается, это мода высоких шапок Ногайской Орды. И поэтому она, как царица, ввела эту моду в Казань, привезла и ввела в моду. Поэтому те, кто об этом не знает, а это этническая культура ногайских татар,
Поэтому и у нас источников нет для того, чтобы это объяснить. Шуңа күрә без белмибез дә. Менә этник культураларны укымагач, безгә бит укытмадылар. Без бит совет мәктәбендә яшәп укып үстек. Шуңа күрә, нәрсәдән мин рус теленә, татар теленә күчәм, чөнки минем бер дәрес кенә татар телендә иде. Совет мәктәбендә. Казанда яшәп, мин татар телемне үз әбиемдә генә ишеткән, үскән кеше. Шуңа күрә менә гел күп татар телендә сөйләшсәм, чиста татар теленә сөйләшә башлыйм. Һәммә менә көндә рус телендә эшләгәч, татар теле ничектер менә баштан теге чыга бара. Шуңа күрә гел менә гафу итегез дигән сүзләр белән рус теленә күчәм. Это неправильно. Это неправильно. Вот это двоякое состояние постоянное, да, оно нас распыляет. Вот еще это моя наболевшая тема. Распыляет, потому что татар Финляндиягә барган вакытта мин аннан тегеннән дүрт күзләрем белән кайтып килдем. Кайттым нигә Казанга. Алар как минем койрыкны да бик каты гына үрделәр. Чөнки алар без андый сүзләрне аңламыйбыз. Без шундый сүзләрне аңламыйбыз. Гел миңа замечание, даже по-татарски не знаю, что такое замечание. Гел миңа шулай нитеп бардылар. Нишләп сез татар телегезне битердегез? Нишләп сез Тукай телендә сөйләшмисез дип, менә гел шулай алар белән аралашкан идем мин. А это 2000 год. Представьте, прошло с этого момента 22 года. С того момента, как я ездила в Финляндию, изучала те механизмы, по каким механизмам они сохранили в Финляндии свой родной язык и культуру. Зилә ханымның беренче чыгыш ясаган, беренче спикер Зилә ханымның 4 баласы бар дидек бит. Һәм аның бер кызы Иделбикә, без ниндидер уен кагыйдәләрен, русча текстларын русча укый башласак, бик каты итеп татарча сөйләш дип кычкырып җибәрә, чөнки балалар татарча яхшы сөйләшә, рус телен руслар әйтмешләр поскольку шуның сыман булды. Безнең инде Фәрхәтнең башланды хәзер ясалма буенча, интеллект буенча аерым рубрика дiyәргә була, чөнки бу турыда Фәрхәт Мәдинә ханым этномәдәни компонент турында сәгать сөйләгән кебек, Фәрхәт ясалма интеллект турында шулкадәр сөйли ала. Мәдинә апа, соңгы сорау, сезнең лекцияларыгыз онлайн форматта, интернетта яки бер җирдә бармы? Аларны ничек күрергә, табырга була? Шул хакта сораганнар иде. Да, бер лекция минем бар. Это Казан дәүләт университетта, КФУ университет, КФУ, да, Казанский федеральный университет, Казан дәүләт университетта, федераль университетта, анда бер традиция бар. Безне берәм сценага кертәләр дә, безнең лекцияларны язып баралар. Шунда бер лекция минем язылган иде, аның ссылкасы бар, как раз этнокомпонент турында. Шуны менә ссылка ясап мин җибәрермен, Алла бирсә. Вот. Андый лекция бар. Бер лекцияны язып, шундый сценадан әйтеп, сөйләп, презентацияларны күрсәтеп, минем андый лекция бар.